571 хәдис ган э, Хилал ибн Ясаф кала каддамту ар-Ракка. Хилал ибн Ясаф хәбәр итә, бер вакыт ди мин Ракка дигән шәһәргә килдем ди. Ракка дигән шәһәргә килдем. Факала ли бәгъд асхаби һәм шунда миңа кайбер иптәшләрем әйтте, Хәлләкә фи раҗулин мин асхаби нәби саллаллаһу алейхи ва саллям. Синең монда, син монда пәйгамбәребезнең берәр сахабасын беләсеңме ди бу шәһәрдә инде. Ягъни я инде я инде икенче мәгънәсе, бәлки безгә ди бер пәйгам монда инде син пәйгамбәребезнең берәр сахабасын, шушы шәһәрдә яшәгән пәйгамбәребезнең берәр сахабасын белсәң, бәлки безгә аның янына барыргадыр ди. Әйтәләр миңа иптәшләре. Кала культу ганимәтун. Шунда мин әйттем ди, бу бит ганимәт, ягъни ганимәт, ягъни бу бит отыш, бу бит яхшы фикер. Фәдафагна иля Вабиса. Һәм без Вабиса, ягъни Вабис ибн э, ибн аль-Магбат аль-Асди дигән сахабәгә барга уйладык ди. Кульду ли сахиби, һәм шунда мин әйттем үземнең иптәшемә, нәбдә фәнанзур илә дәллихи. Әйдә барыйк бу сахабәгә ди. Аның әдәбен, аның әхлагын күзәтик ди. Фәизә галәйхи э, кал э, ага. Фәизә галәйхи калан суатун латиатун зата узунайн. Һәм болар бу сахабага баралар һәм бу сахабаның башында колакларын каплап тора торган түбәтәй күрәләр. Ягъни ушанка шикелле. Колакларын каплап тора торган түбәтәй күрәләр, ушанка шикелле. Э, ва бурнусун, ва бурнус хаззи Ахбар һәм аның өстендә тузан төсендә капюшонлы кием була. Капюшонлы кием була. Вайза хуа муаттамидун галя гаса фи сала. Һәм бу сахаб намаз укып укый торган була. Һәм намаз укыганда таякка таянып тора торган була. Кульна, факульна ләху багда ан сәлләмнә. Һәм бу кеше намазы, сахаба намазы укып утыргач, без аңа сәлам биреп әйттек, ди, э, ягъни ни өчен син шулай эшлисең? Нигә син таякка таянасың? Кала хаддасани Ум Кайс э, бинту Михсан. Һәм бу сахаба әйтә, миңа ди, Э, бинту Михсанның кызы хәбәр итте ди, анна Расулаллахи саллаллаху алейхи ва саллям Аллаһның илчесе ләмма асанна ва хамила лахма иттахаза умудан фи мусалли яхтамиду алейхи. Ягъни Аллаһның илчесе инде олы яшькә җиткәч, олы яшькә җитеп, бераз инде авырайганнан соң намаз укый торган җиргә таяк алып килеп, намазын таякка таянып укый торган була. Намазын таякка таянып укый торган була. Шуңа күрә бу хәдистән галимнәребез э, файдалар чыгарганда әйтәләр, беренчедән, ул да булса сах, э, э, сахаб, ягъни без әле генә сезнең белән алдагы хәдистә әйттек, намаз укуның әркәне булып тора, ул да булса намазда басып тору. Фарыз намазында басып уку ул намазның әркәннәреннән булып тора. Шуңа, шуңа күрә кеше олы яшькә җитте икән, я инде аның хәле авыр икән, әгәр ул таякка таянып намаз укый ала икән, утырып укыганчыга кадәр таякка таянып укысын. Утырып укыганчыга кадәр таякка таянып укысын. Шуңа күрә әгәр ул таякка таянып укый ала икән, таякка таянып укырга аның кодрәте бар икән, утырып укыса, аның намазы димәк дөрес түгел. Аның намазы дөрес түгел. Шуңа күрә, шуңа күрә бүген э, кайбер кешеләрне күрәсең, мәсәлән, мәчетләрдә бик күп киң таралган алдагы рәттә куялар урындыклар. Урындыклар фарыз намазында. Һәм субханалла күрәсең, хәтта велосипедта килгән бабай, олы яшьтәге кеше велосипедта мәчеткә килә, утырып намаз укый. Ягъни йөгерә-йөгерә мәчеткә керә, утырып намаз укый. Намаз әгәр дә синең басып укырга кодрәтең бар икән, утырып намаз укырга ярамый. Фарыз намазын. Сөннәт намазын утырып укырга ярый. Хәтта яшь кешегә дә. Ләкин фарыз намазын утырып укырга ярамый, ул намазның арканы булып тора һәм бу намаз дөрес түгел. Шуңа күрә син басып укый аласың икән, басып укы. Әгәр дә хәлең авыр икән, инде олы яшьтә икәнсең, таякка таянып укый аласың икән, таякка таянып укы. Инде таякка таянып укый алмасаң инде, шул вакытта гына намазыңны утырып укы. Шул вакытта гына намазыңны утырып укы.